Исәнмесез, эфирда сейшәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина алга таба койбер темалар турында. Урамдагына түгел, фатирыбызда да салкын. Әлеге сорау белән безгә 3-14 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Эшмәкәрләр алкоголь әйләнеше өлкәсендә закон бозуларын дәвам итә. Тукталышларда урнашкан павильоннарда сыра саталар. Ключ театры Бөтен Россия фестиваленә әзерләнә, әмма тамашачыларны утыртырга урын юк. Фатирда салкын күгәрек барлыкка килде. Идарә итү компаниясе проблеманы хәл итәргә ашыкмый. Шундый зор белән безнең телекомпанияның кайнар элемтә телефонына 3-14 йортында яшәүче шәһәрдәшебез мөрәҗәгать итте. Аның сүзләренә караганда, белгечләр 1 ел элек фатирда тикшерү үткәргән, проблеманы хәл итәргә ышандырган. Тик бүгенгәчә уңай якка үзгәреш булмаган. Көннәр салкынайтып җибәрү белән хәл тагын да катлауланган. Теманы Ләйсән Ханова дәвам итә. Стена ярыгыннан җил өреп тора. Нәтиҗәдә фатирыбызда гел суык, ди Лилия Гыйлметдинова. Һәрвакыт җылы киенеп йөрергә кирәк. Абыйлар ярыкны каплап торганга бераз җылылыкны саклауын. Тик аларда күгәрек бик ачык күренә. Ул идәннән түшәмгә кадәр сузылган. Энтузиаст идарә итү компаниясенә мөрәҗәгать итүнең файдасын күрмәдек, ди шәһәрдәш. 2 кат одеял жабынып җыклыйм, борыннары шей, салкын. Плесенне үзем эшкәртәм, периодически постоянно сиптереп торам спрей белән. Жуып торам инде сөртеп. Хәлгә ачыклык кертүләрен сорап, без энтузиаст идарә итү компаниясенә мөрәҗәгать иттек. Безнең күз алдында белгечләр янә бер тапкыр тикшерү үткәрде. Акт төзделәр. Причина установили, что мында разгерметизация межпанельного шва, так как погода минусовой бара, шуңа күрә без межпанельный швны ясый алмыйбыз. Китәбез әйбәтрәк погодалар, и альпинистлар межпанельный швны ясаячаклар. Һава температурасы 10 градус салкыннан да ким булмаган очракта ярыкларны ямый алалар. Күгәрәккә килгәндә исә белгечләр аңлатуынча, ул 3 сәбәп аркасында барлыкка килергә мөмкин. Батареяларда җылылык аз булганда, җиләтү системасын начар эшләгәндә һәм стеналардагы ярыклар нәтиҗәсендә. Аларны яхшы итеп тыштан ямау фатирда күгәрәктән тулысынча котылырга мөмкинлек бирәчәк дигән фикердә идарә итү компаниясе белгечләре. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безне редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Чаллыда 20 кеше грипп йоктырган, аларның 15-е балалар. Роспотребнадзор идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, кискен сулыш юллары авырулары йоктыручылар саны соңгы атнада 39%-ка арткан. Чаллыда 28 январдан мәктәп бакчаларда, дәвалау учреждениеләрендә, башка социаль объектларда карантин кертелде. 11-нче, 33-нче, 43-нче һәм 47-нче мәктәпләрдә кайбер сыйныфларда балалар күп авыру сәбәпле дәресләр булмады. Карантин төрле уку йортында төрле вакытка сузыла. Әйтик, 33-нче мәктәптә 5-нче һәм 7-нче сыйныфлар 2 көн укымаган. Балалар 6 февральдә янәдән укырга керешәчәк, дип ышандырдылар безне белем учагында. Эшмәкәрләр алкоголь әйләнеше өлкәсендәге законны бозып эшләүләрен дәвам итә. Бу елның гыйнвар аенда гына тукталышта сыра сатучы 3 сәүдә ноктасы ачыкланган. Алар Автоград банк, Театральный, Рейс Биләев проспекты тукталышларында урнашкан. Алкоголь инспекциясе тикшерүеннән соң ситуация үзгәргәнме? Гүзәл Габдуллина сюжетында. Хәсән Туфан проспектындагы Автоград банк тукталышындагы кибеттә сыра сатуларын тикшерер өчен без машина йөртүчедән алкоголь эчемлек алуын сорадык. Кыска вакыт эчендә ул кибеттән шешә тотып чыкты. Магазинга кирдим, артык сорау бирмәделәр, и пиво сатып җибәрделәр. Театральный тукталышында алкоголь эчемлекләр витриналарның яртысын алып тора. Сатучы берни дә аңлата алмады. Эшмәкәр инспекторлар килеп киткәннән соң да хатасын төзәтмәгән. Вас не предупреждали? Предупреждали. А вы не планируете убрать? Все вопросы к главному директору. Узган елның 19 декабрендә мэриядә узган киңәшмәгә закон бозучы эшмәкәрләрне дә чакырганнар иде. Башкарма комитеты җитәкчесе барлык хезмәтләргә катгый чаралар күрергә йөкләмә бирде. Моңа аренда килешүләрен өзүдә керә. Эшмәкәрләр исә хаталарын төзәтергә вәгъдә иткән иде, әмма сүзләрендә тормады. Кайберәүләр һаман да федераль закон таләпләрен бозып эшли. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Бірдем дәүләт имтиханы нәтижелері оқуны бишле билгеләренә генә тәмамлау турында аттестат бирелгәндә исәпкә алыначак. Россия Мәгариф министрлыгы тарафыннан урта гомуми белем турындагы аттестат алу өчен аерым таләпләр кертелде. Хәзер бишлегә генә тәмамлау турындагы документны алу өчен барлык уку предметларны бишлегә белү генә җитми. База дәрәҗәсендәге математиканы 5 балга, рус теле буенча һәм профильле дәрәҗәдәге математикадан БДИны 70-тән дә ким булмаган балга тапшыруда мәҗбүри. Шалыда үзешчән һәм профессиональ театрларның Бөтен Россия юбилей фестивале узачак. 6-10 март көннәрендә шәһәргә бөтен илдән 20-дән артык театр киләчәк. Әзерлек эшләренең кызган мәле фестивальне Ключ театры оештыра. Чара кызыклы булырга охшаган ди оештыручылар, әмма бер проблема бар. Бинада 100-гә якын тамашачы утырырга тиеш. Әлеге сәхнәдә барган вакыйгаларны 50 кеше генә күзәтә ала. Проблеманы ничек хәл итеп була? Безнең сюжетта. Бөтен Россия театр фестивале Шалыда ел сайын уза. Оештыручылар Ключ театры. Быел чара 15-нче тапкыр үткәрелә. Шалыга Россиянең бик күп шәһәрләреннән театр труппалары киләчәк. Фестиваль будет проходить в течение 5 дней. То есть все 5 дней будут очень насыщенные, прям с утра и до самого вечера. Будут показывать спектакли. В день дебюта будут 9 спектаклей, это за один день. А потом еще в основной программе там 15-16 спектаклей будет. Размещать 4 дня мы будем проводить на нашей камерной сцене фестиваль в театре Ключ, а 5-й день уже будет в Татарском драматическом театре. Кунакларны каршы алырга барда әзер диярлек афишалар эленгән, билетлар сатуда, әмма төп проблема хәл ителмәгән, килгән кунакларны утыртырга урыннар җитми. Залда 50 урындык кына, әмма ситуациядан чыгу юлы бар. Фестиваль надо провести на достойном уровне. По нашей схеме, по новой, потому что у нас проектировщик из КамАЗа нам сделала новые проекты, и он вмещает 89 посадочных мест. То есть практически на 40-49 мест больше. Кресла, стулья у нас уже сами есть, посадки. Нам нужны поддоны для того, чтобы изготовить их. То есть требуются средства и требуется сама работа, потому что сама работа по изготовлению займет 10 дней. Оештыручылар смета төзегән, аның буенча 115 мең сум акча кирәк. Теләгән һәркем ярдәм итә ала. Әлегә 11 мең сум акча җыелган. Гүзәл Габдуллина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Мөн гәмнәшләр, мин сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Реставрация и восстановление женской и мужской обуви, замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. Ждем вас 6 февраля в молодежном центре «Шатлык». Здоровые кости и суставы – залог бодрого самочувствия. Санаторий Шифаласу и Жминводы предлагает уникальные лечебные программы опорно-двигательной системы, здоровых суставов и легкий вам поход. Думаете, чем занять ребенка? Приглашаем посетить зоопарк, который ждет вас возле гипермаркета «Эссен» в 65-м комплексе.